Самра Бекмееваның иртәсе бүген шулай оркестр белән башланды. Тынлы уен кораллары, барабан белән башкарылган көйләр ирексездән аны искә дәвасы килмәгән вакытка кайтара. Бөек Ватан сугышында катнашып, аның бөтен мәшхәрен күреп, медицина ротасындагы кызлар белән Берлинга кадәр барып җиткән ул. 1945 елның маенда Рейхстагның нинди булганлыгын президент Рөстәм Миңнеханов белән аралашкан вакытта да искә алдылар. Хәзер ТАССРның яшьтәше күкрәген тагын бер медаль бизи. Юбилей белә. Юбилей белә. Әле кызлар кебек. Недавно только. Сегодня всю ночь вас ждала. Сезгә рәхмәт. Сез безгә үрнәк. Татарстанга 100 ел, сезгә 100 ел. Аның өчен сугыш Казанда, Кремль буенда урнашкан эвакуация госпиталеннән башланган. Мәскәүдән озатылган яралыларны шунда кабул итәләр. Самра Бекмееваның медицина техникумын тәмамлавы канлы бәрелешләр белән бер вакытка туры килгән. Ә кан коешны ул 1943 елда Курск-Орлов буҗрасында күрә. Алда Белоруссия, Литва, Латвия, Польша сугыш барган чорда туган көн билгеләп үтү гадәте булмаса да, 1945 елның маенда 24 яшь тулуны кыз яхшы хәтерли. Она была 5 мая на Рейхстаге. В день сегодня дня рождения под командованием Жукова. И она всю жизнь говорила, что флаг вот этот наш был тряпочный. Рөстәм Миңнеханов ветеранның шанлы гомер юлын китап буларак бастырып чыгарга тәкъдим итте. Всю войну прошла, всю. Хорошо, что там происходит? Да, 41 елдан башлап, аннан соң сугыштан соң да 47 год только вернулся. Да. Гомер буена соң диде эшләгән. Военный госпиталь, да, военный госпиталь, да. Şu an uzaq yaşaydı o yaxşılıklar için Xuday təqələmə. Uzaq. Мы за ней ухаживаем. Сугыш турындагы фильмнарны карарга яратмый Самара апа. Чынлыкта яу кырындагы вакыйгалар күпкә куркынычрак иде дип искә ала ул. Өстәвенә ике абыйсына да фронттан әйләнеп кайту насыйп булмаган. Барына куанып, яңа туган көнгә сөенеп яши бүген тыйнак юбилар. Кирәк-яраклар юкмы? Нәрсә? Ничего нет, все нормально, все хорошо. Нинди ярдәм кирәк? Квартира алдыгыз, аҗәтләрегез юк, нормально? Нет, квартиру мы за счет нее не брали. Она сказала, мне на квартиру бартырырга, Нәстәмен әйтәм Аллаһка. Радик Гыймаев, Давид Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.